2 кеше үле, 3 кеше зыян күрә. Кичә Питрәч районында чыккан төнге янгын нәтиҗәләре аяныч тамамлана. Ут беренче каттан чыгып, иске катларны да камап ала. Коткаручылар ут электр җиһазын дөрес файдаланмау нәтиҗәсендә килеп чыккан дип фаразлый. Төгәл сәбәпләре тикшерүдән соң билгеле булачак. Бу хәлләрдән соң монда янгын сөндерү бүлеге дә барлыкка килергә тиеш. Руслан Хөснетдинов материалы. Бұл Сарева торак комплексында янгын башланганның беренче мизгелләре. 3 катлы йортны кызыл әтәч күз ачып йомганчы камап ала. Янгын беренче каттан башлана, аннан өскә үрмәли төтен исен сизеп, кешеләр урамга чыга. Икенче катта яшәүче 2 ир-ат ни сәбәпледер фатирларында кала. Соңрак коткаручылар аларның үле гәүдәләренә юлыга. В квартире есть, значит, бутылки со спиртным. Өстәлдә исерткеч ичемлекләрдән бушаган шешәләр белән кабымлыклар тапты. Күрәсең, ниндидер бәйрәм билгеләп үткәннәр. Бәлки исерек булганнардыр. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгында белдерүләренчә, янгынны 47 минут эчендә сүндерәләр. Әмма бер ир-ат янгын сөндерүчеләр килеп җиткәнче үк гомерен саклап калу өчен тәрәзәдән сикерергә мәҗбүр була. С 3-го этажа прыгал мужчина. Вроде живой. 3 кешене табиблар кулына тапшыралар. 63 яшьлек хатын-кыз сөрем төтене белән агуланып район хастаханәсенә озатыла. Тагын 2 ир-атны Казанга алып китәләр. Медицина тикшерү узганнан соң аларны өйләренә җибәргәннәр. Янгын чыккан йортка бер генә кешендә кертмиләр, аннан шундый махсус тасма белән уратып алган. Якында гына полиция хезмәткәрләре кизү тора. Хәзер минутына экспертиза үткәрү өчен белгечләрнең килүен көтәләр. Гадәттән тыш хәлдән берничә фатир зыян күрә, аларның хуҗаларын башта мәктәпкә урнаштыралар. Соңрак күпчелеге туганнарына сыена, кунакханәдән дә бушлай урын бирелә. Күбрәк юрганнар алып килделәр, жилетлар, кофталар бик күп, курткалар. Җылынырга кайнар чәй, фаҗига олысын кешесен берләштерә, түбәсез калучыларга киемнәр, азык-төлекне күршедә урнашкан балалар бакчасына китерәләр. Кичә буквально ярты сәгать эчендә бөтен әйберләр җыелды. Күбрәк ий саклыйлар үзләренең квартираларын, курткалар алдылар, аяк киемнәре, носки, менә шундый әйбер һәм кайнар чәй. Йортның тышкы ягын һәм подъездны идарәче оешма ремонтларга ышандырган. Аның күпме ущербы булганын бөтенсе карап чыгып, бергәләп, анар ул эшләрне управляющий компания эшлибез дип обещайды. Әгәр дә фатир иминиятләштерелгән булса, хакимият анда яшәүчеләргә акчасын алырга ярдәм итәчәк. Юк икән, ремонтны үз хисапларына язарга туры киләчәк, яки гаепле кешене эзләргә кала. Барысы да тикшерүгә бәйле беренчел фаразлар буенча янгын электр җиһазын дөрес файдаланмау түгелрәк кыска ялганыш нәтиҗәсендә килеп чыга. Янгынның сәбәпләре белән тикшерү комитеты да кызыксына башлаган. Следователь назначен судебно-медицинский экспертизы. Фаҗиганың сәбәпләрен ачыклау өчен тикшерүчеләр тарафыннан судмедэкспертиза үткәреләчәк. Шуннан чыгып карар кабул ителәчәк. Татарстанның гадәттән тыш хәлләр министрлыгы белдергәнчә, беренче янгын сөндерү машинасы бирегә 19 минуттан соң килгән. Регламентка сыешканнар дигән сүз. Тиздән Сареваның үзендә дә янгын сөндерү бүлеге ачылачак. Димәк, ут күз чыккан очракта урынга машиналар тагын да тизрәк барып җитәчәк. Питрәч районыннан Руслан Хөснетдинов, Данил Филатов, Айрат Нәҗипов, Константин Бушуев, Яңа Гасыр каналы.